Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда Саба дулкыннары телевидениесе һәм соңгы көннәр китергән яңалыклар белән атна информацион программасы. Студияда Гөлназ Гатауллина һәм бүгенге чыгарылышта. Районыбызда терлек азыгы әзерләү дәвам итә. Ишкарала шәһәрендә урнашкан стратегик кулланылыштагы ракета дивизиясе хәрби части белән Саба районы арасында хезмәттәшлек килешүенә кул куелды. Балаларның көтеп алган каникуллары җәйге лагерьларда файдалы үтә. Хуҗалыкларда, агрофирма филиалларында, крестьян-фермер хуҗалыкларында малларга терлек азыгы әзерләү тулы куәткә бара. Аграрийлар җәйге матур көннәрдә һәр минутның кадерен белеп калырга тырышалар. Җаваплылыгы шикләнгән Нырты авыл хуҗалыгы предприятиесе кырларында баручы эшләр хакында безнең беренче хәбәребездә. Җәй айлары кемдер өчен ял булып саналса, авыл халкы һәр мизгелнең кадерен белеп калырга тырыша. Үткән елны терлек азыгына булган ихтыяҗ бар көчне азык туплауга юнәлдерергә мәҗбүр итә. Җаваплылыгы шикләнгән Нырты хуҗалыгы уңганнары да иртәдән кичкә кадәр басуда. Узган корылык булганлыктан без күздән инде көзге культура күбрәк чәчтек. Синаж өчен без аерым 100 гектар мәйданда арыш чәчкән идек. Без бүгенге көндә менә шуны җыябыз. Бүгенге хәзерге вакытка инде безнең 870 тонна базга кайтты. Безнең инде аны 1000 тоннага итеп салырга исәп бар. Шушы көннәрдә инде яңадан безнең күп еллык үләннәр люцерн өлгереп килә. Эш мәсьәләләренә бүгенге көндә инде язгы культурада чәчелгән безнең арпа культураларына агыш итеп бетерелеп килә. Безнең кукурузлар чәчелеп бетте. Иртәгә инде кукурузга агыш ибәргә керәбез Алла бирсә. Мәйданы 19 гектарны тәшкил иткән әлеге арыш кыры узган елның август аенда чәчелгән. 1 гектардан 100 центнер күләмендә яшел масса чыга. Анда безнең семена подарок сорты чәчелде. Biz şaşkən vaxtda bir sitnədən patlavlaşına kırtdıq indi, həm köküş qaldı. Yaz günü şıqaşda, bu yaz günü əybət çıxdı, əybət qışladı bu yıl. Həm yaz günü başta bir sitnər yarımdan tomardan toplandırdıq, həm yanğadan tırmaladı əydərlər. Шушы максатларда 100 гектар мәйданда чәчелгән арыштан 30 гектарлы костерны да кушып, 1500 тонна синаж әзерләнәчәк ди хуҗалык рәисе. Bir yıl Allah versə җитәрлек булыр дип фаразлыйбыз. Безнең инде алдагы елларда без алдагы салган җитештергән продукцияләрне ноябрь-декабрь аенда башлыйдык. Быелгысы инде безнең шуның өчен иртә салып менә хәзерге вакыттан ашта башлар өчен салына бу синаж. Безнең язгы чәчү вакытында да, кармазагатовка вакытында, урк вакытында, җир эшкәртүдә дә шушы хуҗалыкның 8 кеше белән без җирне эшкәртеп, чәчеп, бөтен фермадагы терлекләрне карау bütün sıyır savu, bütün şunlar белән biz башкарып чыгабыз. Техника да тупланган, эшче көчләр дә җитәрлек биредә. Кирәк вакытта тирә күрше хуҗалыкларга да ярдәм итәләр икән. Джон Дир комбайнын иярләүче Ильяс Миннагулов хуҗалыкта 9 ел хезмәт куя. Җир эшеннән курыкмыйча туган якларында төпләнеп калган. Гаиләсе белән арендалы тракта яшиләр. Комбайнда 3-нче сезон. Язгы кыр шәһәрендә Беларусь тракторында 150-та инде, көз көне комбайнда инде класста зерновой. Комбайннарны карап торсаң, вакытында карап торсаң, иртә кич карап куясың инде аны, көндез эшләр өчен. Шул бер сезон гына инде, шул вакытта акча эшләп калу ягын карыйсың инде. Яз көннәре 4-тә торабыз инде, заправка 4-тә безнең. Шул кич белән 8-дә, 9-да өйгә кайтабыз инде. Урылган басуларны эшкәртеп, 1 еллык үләннәр чәчәргә җыеналар. 60 гектар мәйданлысын инде эшкәртә дә башлаганнар. Исәпләре 2нче тапкыр уңыш алу. Ил сакчысы булу егет кешенең ватан алдындагы изге бурычы. Районыбыз егетләре Ишкарала шәһәрендә стратегик юнәлештәге ракета гаскәрләрендә хезмәт итә. Кичә әлеге хәрби частьта Саба һәм Тләче районнарының рәсми вәкилләре булып кайтты. Чарада безнең иҗат төркеме дә катнашты. Армия гади генә тыелган бу сүз эшенә тирән мәгънә салынган. Яшь егеттән кыю ир-атларга әверелеп кайта торган чыныгу урыны ул. Армиядә хезмәт итеп кайткан егетләр элек-электән үк абруйлы саналган. Солдатка алынырга яраклы булдыңмы? Димәк син сау-сәламәт, таза егет. Егетләрнең бер җирлектән бергәләп хезмәт итүләре аларның үзләре эшендә, хәрби часть эшендә кулай һәм отышлы. Бу яшь солдатларга барлык авырлыкларны җиңеп чыгарга ярдәм итә. Тимершык егете Ринас Шәмсетдиновның хәрби хезмәт срогын тутырып кайтырга санаулы гына көннәре калса, Урта Ныртыдан Айдар Мусин һәм Калатаудан Айшат Хуҗин бирегә 31 майда гына килгән.
Шунда хезмәт итәм, группа охраны разведкада, боевой дежурстволар нести итәм, караул, дежурный сила охраны обороны, караул. Шунда сменаларга йөрим. Безнең техникларны охраня итеп саклап, карап. Шунда монда килүчеләргә уңышлар телим инде. Әйбәтләп кенә үзеңнең родинаны защитәргә и так далее. Борчылмасыннар инде, монда бик әйбәт, шый. Алла бирсә, бер елдан кайтам өйгә. Күп калмады дисәң, кайран инде. Ладно, бер елдан тиз үтә, күп түгел, 2 ел түгел. Бөтенесе bütün условиялар бар, бөтенесе бирелгән. Ашатар, эчердәр, киндерәр. Главное, чтобы борчылмаска юклар өчен. Яшкарала шәһәрендә урнашкан 69795 номерлы хәрби часть һәм Саба Теләче районнары хакимиятләре арасында килешүгә кул куелды. Полковник Александр Зорин хәрби составның 40%-ын тәшкил итүче Татарстан егетләренең солдат тормышына физик һәм мораль яктан әзер булуын билгеләп үтте. Мы пролонгировали договоры на взаимопонимание, взаимное сотрудничество, шефство. То есть ребята, которые теперь продолжают к нам приходить с Республики Татарстан, они идут целенаправленно к наш полк. Они другие, они подготовлены, они знают, зачем они идут. И готовят. Система подготовки, школа, работа военкоматов, администрации районов. И ребята подготовлены физически, что немаловажно, морально готов уже. Это уже зрелые практически, молодые, зрелые уже мужчины. И имеющие профессию, которую возможно применить у нас в вооруженных силах. Времени действительно остается на обучение очень мало. А то, что человек приходит подготовленный, ему зарядка не страшна, он уже готов, у него профессия есть, его только направить на особенности военной техники куда-нибудь. Все. Это готовый специалист, который принесет пользу Родине. Поэтому только за это я, как командир полка, могу сказать большое спасибо тому аппарату, который работает с молодежью и готовит ее в вооруженные силы. Частьта хезмәт итү шартлары яхшы. Казармаларда уңайлы, җылы. Кыскасы, үзеңне яхшы хис итү өчен барысы да бар биредә. Район башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов, район хәрби комиссары Фәниз Закиров, Теләче районы башлыгының социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Динар Гилиятуллин моңа үз күзләре белән күреп инанды. Алар безне күрүгә бик шат булдылар. Без монда инде алар ниндидер солдат тормышын яхшырту нигезендә үзебездә бушкуллар белән килмәдек, инде булдырганча үзебезнең милли ризыкларыбызны һәм инде анда солдатка статарга булган мөһим нәрсә шунаклар, бәлешләр белән килдек. Алар аны авыз ачкач өйгә кайтып килгән шикелле булдык. Расил Хәмзәнов дип миңа да инандылар, монда әйтеп киттеләр. Без ул җегетләргә шушы хезмәтләрен әйбәт кенә матур гына итеп шушы частьтә дәвам итеп инде әйтә сүзләребезне әйттек. Без аларны көтеп калабыз. Сау сәламәт булсыннар, ипләп кенә шушында хезмәт итеп, үзләренә күпмедер барыбер тәҗрибә дә җыерлар. Бу бит инде монда башка милләт кешеләр дә бар, башка төбәкләрдән дә бар, аралашырлар, ышандылар, шулай итеп, матур гына итеп, безнең Саба районында көтеп калабыз дип ышандырдык без аларны. 26 июнь көнне присяга кабул итеп, егетләребезнең һәрберсе хәрби бурычын лаеклы үтәүче чын солдатларга әверелер. Илләребез имин, дөньяларыбыз тыныч булсын. 2021-22 уку елы тәмамланып, укучыларның көтеп алган каникуллары башланды. Чыгарылыш сыйныф укучылары имтиханнар тапшырса, кечерәк сыйныфтагы балалар җәйге лагерьларда ял итә. Кояшкай ял һәм сәламәтләндерү лагерының беренче сменасына техник иҗатка тартылучы 80-нән артык бала җыелды. Җәй ул үзе бер тормыш. Баласының бу тормышын истә калырлык, кызыклы һәм матур вакыйгаларга бай итеп үткәрү ата-анадан тора. Җәй ул балаларны тәрбияләү, аларны төрле чараларга җәлеп итү өчен дә менә дигән вакыт. Бу уку елы дәвамында арыганнарны бетерү, яңа көч туплау, сәламәтлекне ныгыту, балаларның иркендә бер-берсе белән аралаша торган эш чоры.
Июнь башыннан икшермәдә эшләп килүче Кояшкай лагерының беренче сменасы техник иҗат юнәлешендә эш алып бара. Районыбызның төрле авылларыннан җыелган малайлар һәм кызларның һәр көне минутлап бүлеп куелган. Техник юнәлеш үзәктә булса да, спортка, үзешчән сәнгатькә дә игътибар зурдан. Техник юнәлешне үз итүчеләр белән Казан шәһәреннән килгән белгечләр дә дәресләр уздыра. Интерес есть. Не все, правда, до конца понимают перспективы того, чему мы их обучаем, но в силу того, что они достаточно рано в своем возрасте столкнулись с IT-сферой, мне кажется, они в дальнейшем разберутся, и им будет уже легче понимать, что изучать для того, чтобы стать перспективным специалистом в этой области. Это предполагается как дополнительная программа дополнительного образования. В основном в Казани дети изучают эту программу в кружках робототехники или в кружках по программированию. И, соответственно, они участвуют в дальнейшем в различных олимпиадах по соответствующим направлениям. Балалар иҗат үзәге педагоглары да биредә мастер-класслар, дәресләр үткәрә. Вокал, хореография, кул эшләре белән балалар бик теләп шөгыльләнәләр. Эшчәнлекне төрле яклап алып бару лагерь тормышын тагын да җанлы итә. Өйдәгеләрне сагынырга да, телефонда сәгатьләр буе утырырга да вакыт калмый. Миңа лагерьда бөтен нәрсә ашый, монда күңелле, ашаталар тәмле, вожатыйлар акыллы, кружоклар бик күңелле. Мин монда быел беренче тапкыр, әле вообще булгам да юк әле вообще лагерьларда. Әлбәттә үземнең кешеләрем белән инде үзем генә булмадым. Миңа монда бик ошый, монда бик рәхәт, һәм кешеләр дә бик тату. Безнең отрядта 23 кеше. Минем вожатыларым Рәдис абый һәм Айгөл апа. Кояшкай лагерында ял итүче балалар иң шәп әйдәмәннәр бездә диләр. Балаларны ялын күңелле, файдалы үткәрү өчен алар да тиң кебек бөтереләләр, бергәләп фикерләшәләр. Мин монда беренче ел. Мин Арча педагогик коллеҗеннән кайттым. Без практикантлар, монда практика узара кайттык. Балалар бик кызыксынучан. Алар телефонда утырганларның вакытлары да юк. Алар һаман хәрәкәт итә, һаман ниндидер эш белән маугалар. Аларга минем уйлавымча бик кызык. Миңа алар белән кызык эшләве. Күбрәк җыр бию, иҗади эшләр. Без аны күбрәк рәсемнәр дә ясыйбыз, асфальтларда. Биебез, флешмоблар өйрәнәбез. Кояшкай лагерында ял итүче балалар өчен Икшермә кадет мәктәбенең технология кабинеты да бик мавыктыргыч. Монда экскурсиягә завод нартыдан мәктәп яны лагерында ял итүче балалар да килгән иде. Укытучы Илнат Хәсәнов сөйләгәннәрне башта авызларын ачып тыңладылар. Аннары санаулы минутлар эчендә эш принтердан чыгарып, телефон куйгыч, самолет ясап та күрсәткәч, сораулар яудыра башладылар. Бу безнең инде гаджетлардан бик яхшы алыр өчен балаларны лагерь. Безнең бит инде төрле техника, даже шул ук телефоннарны да без уңайякка куллана алабыз, төрле программалар уйлап чыгарып, безнең менә шуны эшкә кулланырга була, даже гапа дигән әйберләрне дәген. Мин балаларны яратканга, без инде төрле әйберләр ясап, балалар белән бергә менә төрле конкурсларда катнашып, именно менә шул ошый миңа балалар белән эшләү. Идеяларым күп, төрле, без инде гади генә бер еллыктан башлап, балаларны кызыктырыр өчен эшләгән эшләнмәләрен үзләренә биргәч, балалар тагын да кызыгып китә, һәм алар ниндидер яңадан яңалыклар уйлап чыгарып, үзләренә дип менә шулай эшлиләр инде. Безнең мәктәптә материал база бик әйбәт. Минем үземнең кабинетта гына дагын теге яңа төрле станоклардан 3D принтерыбыз бар, фрезерный станогыбыз бар, лазерный станогыбыз бар. Бу балалар өчен инде яңалык, үзебез өчен дә яңалык. Менә укып, өйрәнеп торабыз гел, һәм ул балаларга бик ошый. Кояшкай ял һәм сәламәтләндерү лагерында барысы да балалар өчен дип эшләнә. Иң беренче чиратта куркынычсызлык һәм иминлек таләпләре үтәлә. Лагерьда барлыгы 85 бала ял итә. Безнең бу лагерь техник иҗади юнәлеш буенча барам. Көн сайын балаларга 5 тапкыр ашау каралган. Персоналлар 23 персонал эшли. Персоналлар 3 мәртәбә ашый. Аннары балалар безнең сәгать 10-нан алып сәгать 1-гә кадәр
кружокларда шөгыльләнәләр. Алар анда программирование, рукоделие, хореография, бииләр, җырларга өйрәнәләр, вокал түгәрәкләре бар. Безгә Казаннан дагы программистлар килде. Алар балаларга яңа программаларны өйрәтәләр. Алар барлыгы 4 кеше. Көн сайын шунда малайлар мәктәбебезнең шөгыльләнәләр программирование буенча. Тагын балалар иҗат үзәгеннән Сабадан киләләр. Альмира апа биюче, рукоделие, рисованиега өйрәтәләр. Тагын безнең Икшермә мәктәбе техник яктан шушы лагерь юнәлеше буенча бик бай техник яктан дип әйтсәк була. Мастер-класслар алга таба көтелә. Технология укытучыбыз Зилнат Илшатович бик күп әйберләр әзерләп көтеп тора балаларны. Балалар безнең бик теләп йөриләр, алар яңа программага өйрәнәләр. Кайберләре әле дәфтәрләр белән язып та баралар үзләренә кирәкле әйберләрне. Хәзер менә безнең алар проектлар эшли башладылар. Проектларда телефоннар белән ярдәмендә эшлиләр. Компьютерлары, ноутбуклары бөтенесе бар. Шулар белән шөгыльләнәләр. Киләсе атна ахырында Кояшкай лагерының беренче сменасы төгәлләнәчәк, икенче смена исә Сәләтнеке булачак. Июнь айының 3-нче якшәмбесендә 19 июнь көнне медицина хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтәчәк. Райондашларыбыз үзәк хастаханәдә фельдшер-акушерлык пунктларында күп төрле авырулардан дәва алып, профилактика үтеп, сәламәтлекләрен ныгыталар. Авыруларның савыгып, аякка басуы, райондашларыбызның яхшы кәефе, җитештерүчән эшләве, гомер озынлыгы ак халатлы шәфкать ияләренең үз һөнәрләрен күңел биреп, намус белән башкаруына турыдан-туры бәйле. Алдагы сюжетыбыз Шәмәрдән участок хастаханәсеннән әзерләнде. Алло, регистратура, исәнмесез, хәерле көннәр. Тыңлыйбыз. Кардиологка бар урыннар бар, язабыз. Шәмәрдән участок хастаханәсендә тирән белемле, олы йөрәкле, кешеләрне чын күңелдән ярата белүче табиблар, шәфкать туташлары эшли. Шалтыратучылар җавапсыз, ашыгыч ярдәм сорап килүчеләр игътибарсыз калмый. Биредә барлыгы 103 медицина хезмәткәре эшли. Табиблардан иң өлкәне акушер-гинеколог Луиза Габдуллина. Медицина университетын тамамлагач ул бөтен гомерен Саба, Шәмәрдән, Теләче районы халкына багышлый. 6 ел укыдым, аннары 1 ел интернатура укыдым бит инде, 7 ел, значит, укыдым. 5-нче курста ук безне бүлделәр уже акушерство, хәзер менә андый бүлү юк. Акушер-гинеколог булып киттем. Мине шундый профессорлар менә Козловлар укыттылар инде, акушерство, гинекология буенча. Галков Владимир Михайлович безне укытып, безнең үстә торды инде. Алар бик зур врачлар иде инде. Минем балалар да гинекологлар, икесе дә, берсе УЗИга сейчас переучилась. Алар думали, что это очень самая нужная работа. Шул безгә күреп ниткәннәрдер инде. Педиатрлар турында айрым һөнәр ияләре дип юкка гына әйтмиләр. Монда очраклы кешеләрнең булуы мөмкин түгел. Аның өчен чит кеше баласы юк. Барысында җанын тәнен биреп дәваларга тырыша. Эльвира Нуруллина да 8 ел эшләү дәверендә балалар телен аңларга, алар кебек сөйләшергә өйрәнгән. Балаларда күбрәк русча әйткәнчә больше респираторная инфекция бара инде. Борыннар, ухы горлонос дигәндәй, җиткерүләр, тамак, шундый ширләр күбрәк инде. Күп кеше әйтә инде, бала бит бер нәрсә әйтми, бала бер нәрсә сөйләми, шуның өчен бик теге авыррак дип инде. Ияләнәсең инде, бала телен җыласа дагын аңлый башлыйсың. Хастаханәдә халыкны 4 участок табибы кабул итә. Берсе Гөлсинә Шарипова. Шушы авылда туып үскән, һәркемне, бигрәк тә авыруларын яхшы белгәнлектән эшләве дә җиңелдей. Табиб булу аның балачак хыялы. Тетя, старшая сестра моего отца, она закончила фельдшерскую школу в Казани и поступила в Казанский медицинский институт, где со 2-го курса ее забрали на фронт. Она на фронте проработала старшей операционной медсестрой. Она была знакома с Магубой Сыртлановой. И каждое лето я ездила к ней в гости. И она мне рассказывала свои фронтовые истории, как они стирали бинты, как им было тяжело и холодно, и голодно во время войны. Но несмотря на это, они помогали лечить наших бойцов. И я решила последовать ее примеру. Поступила в медицинский институт. В 1996 году закончила медицинский университет по лечебному делу.
проходила интернатуру в Набережных Челнах в 1997 году. По окончании интернатуры стал работать в нашей Шамарданской участковой больнице врачом-акушер-гинекологом. В 2006 году нас всех обучили на врачей общей практики, и я еще самостоятельно прошла обучение на врача ультразвуковой диагностики. С тех пор я работаю и врачом ультразвуковой диагностики, и врачом общей практики, и акушер-гинекологом. Стоматология бүлегендә узак еллар хастаханәнең баш табибы булып эшләгән Радик Борхановның улы Адель Борханов һәм тагын 2 табиб кабул итә. Биредә бу өлкәгә кагылышлы һәр төрле хезмәтне башкаралар. Гемодиализ бүлеге 2005 елдан бирле эшли. Монда биерләре белән проблемалары булган кешеләр дәвалана. Бу тормышчан мөһим процедура. Вакытында әлеге ярдәм күрсәтелмәсә, пациент үләргә мөмкин. Бүгенге көндә 53 пациент, 15 диализ урыны, 20 аппарат исәпләнә. Алдан күреп эш итә белүче табиблар медицина кирәк-яраклар буенча 9 айга җитәрлек запас булдырган. Единственная проблема, то что вот в этом году сложилась не очень хорошая обстановка с расходным материалом, к сожалению, поэтому портится у нас тут внешний вид отделения, то что пришлось накопить довольно-таки большой запас расходного материала ввиду введенных против России санкций. Возникли перебои с поставкой и оборудования, то есть и запасные части сейчас страдают, и, соответственно, расходные материалы. К сожалению, данные расходные материалы в Российской Федерации не производятся совсем. Вот, мы очень сильно зависим от наших, скажем, так называемых партнеров зарубежных. Вот, преимущественно получаем все мы расходные материалы японского либо немецкого производства. Вот, но в течение года будем рассматривать варианты, искать китайских, малайзийских и прочих поставщиков, чтобы не подать в зависимость. Также в планах на территории Республики Татарстан организовать даже производство, насколько мне известно, каких-то определенных расходных материалов, то есть это иглы, магистрали. Вот, возможно, будут и бикарбонатные картриджи, без которых, к сожалению, проводить диализные процедуры нельзя. Хастахана белән 2016 елдан бирле Нәҗип Мөхәммәдияров җитәкчелек итә. Һөнәре буенча ул теш табибы. Казакъстан Республикасының Караганда өлкәсендә туып үскән егет, гаиләсе белән студент вакытында Казанга күчеп килә. Бу шәһәрдә ул укуын тамамлый һәм юллама буенча 1997 елда Шәмәрдәнгә кайта. Больница у нас подразделяется на поликлинику, поликлиническая часть, стационарная часть. Стационар на 7 суточных и 30 дневных коек. Поликлиника на 150 посещений в смену. Функционирует на базе нашей больницы межрайонный центр гемодиализа, где пациенты получают заместительную почечную терапию. На данный момент, на сегодняшний день, 53 пациента в данном отделении. Пациенты с Сабинского, с Кукмарского, с Балтасинских районов, основная масса. Есть еще Сакского района. Также на условиях частно-государственного партнерства на базе Шамарданской участковой больницы расположен, значит, следующие арендаторы: филиал Кировской Росплазмы, плазмоцентр по заготовлению донорской крови. Расположен, значит, межрайонный центр глазной хирургии, который проводит операции практически по любым заболеваниям глаза. И ведут как детский прием, так и взрослый прием. Также на базе больницы расположено отделение, геронтологическое отделение «Надежда», куда приезжают пациенты со всей России. В данный момент еще есть отделение стоматологии, которое оказывает стоматологическую помощь как взрослому, так и детскому населению. Работает хирург-стоматолог, терапевт-стоматолог, ортопед. Есть у нас детский терапевт-стоматолог, детский стоматолог, выучился специалист. И у нас раз в неделю на условиях частно-государственного партнерства приезжает стоматолог-ортодонт,
который занимается исправлением прикуса. На данный момент в Шамахданской участковой больнице идет капитальный ремонт с последующим обновлением материально-технической базы. Практически закончен, можно сказать, ремонт в отделении стоматологии. Рентген-кабинет почти готов. Кстати, оборудование поступил рентген-диагностический комплекс цифровой на 2 рабочих места. Он пока законсервирован. И тут подготовительные работы с документами идут. Водолечебница тоже ремонт закончен. Отделение «Надежда» ремонт закончен. На данный момент ремонт сейчас идет в стационаре. Стационарных больных мы пока расположили временно в отделении стоматологии. Ремонт вакытында халыкка югары сыйфатлы медицина хезмәте күрсәтү өчен бөтен шартлар да тудырыла. Югары технологияле җиһазлар һәм аппаратуралар кайтарыла. Ләкин сәламәтлек саклауның төп куәте югары квалификацияле табибларда һәм шәфкать туташларында. Әлеге җиһазлар бары оста куллар булганда гына мөгъҗиза тудырырга сәләтле. И в заключение я хочу поздравить своих коллег с Днем медицинского работника, пожелать им крепкого здоровья, благополучия, терпения в работе и сказать вам всем большое спасибо. Спасибо вам за ваш нелегкий труд. Аларның күп вакыт көннәре тынгысыз, төннәре йокысыз үтә. Без һәр вакыт сәламәтлек сагында торучыларның ярдәменә мохтаҗ. Бүгенге Атна информацион программасы кысаларында сезгә җиткерәсе яңалыклар шулар иде. Хәзер эфирны реклама чыгарылышы дәвам итәр. Аннан соң узган ялларда булып үткән Саба Сабантуеның күңелле мизгелләрен карый алырсыз. Кичләрегез һәм ялларыгыз күңелле үтсен.